Исмагилов Илнур сау бул әлифба бәйрәмендә әлифба китабын уңышлы тәмамлавы өчен диплом белән бүләкләнә. Шушындый ук эчтәлектә Исмагилов Айнур, Галимзянова Ясмин, Ахматова Мария, Абдузалиев Рафик, Жершина Биючина Крашина и Рафик, Ахматова Анжи, Камалиева Лесен, Гараева Азалия, Гытаулина Диләрә, Мухаммед Шынайзат, Мөсләм Зөбәев көрәшче җегетебез, Мухаммад Шыналисе, Хайруллин Амир, Сабирова Азалия, Семенова Алия, Нуриев Алмаз. Молодцы балалар, алдағы күндеріңізге гүл уңышларына ұшырап тұрсын.